Дәресебезнең икенче өлешенә күчәбез. Әлеге теореманы мәсьәләләр шишүдә кулланабыз. Иң беренче әзер сызымнарда мәсьәләне карап китәбез. Сызымда ME тигез ED, CE тигез EF икәнлеге бирелгән. Безгә MEF һәм CDE өчпочмакларының тигезлеген исбатларга кирәк. Рәсемдә күренгәнчә, бирелеш буенча ME тигез ED, CE тигез EF һәм MD CF турылары кисешкәндә барлыкка килгән вертикаль почмаклар MEF һәм CED үзара тигез була. Димәк, 3 шарт үтәлде. Өчпочмаклар тигезлегенең беренче билгесе буенча MEF һәм CDE өчпочмаклары тигез исбатланды. Икенче мәсьәләгә күчәбез. Сызымда AB һәм CD кисемтәләренең тигезлеге, BAC һәм ACD почмакларының тигезлеге бирелгән. Безгә ABC һәм CDA өчпочмакларының тигезлеген исбатларга кирәк. Шарт буенча AB һәм CD кисемтәләре тигез. BAC һәм ACD почмаклары тигез. Һәм бу өчпочмакларның AC ягы уртак. Шулай ук 3 шарт үтәлде. Өчпочмаклар тигезлегенең беренче билгесе буенча ABC һәм CDA өчпочмаклары тигез исбатланды. Һәм без алдагы мәсьәләгә күчәбез. AE һәм DC кисемтәләре һәр кайсының уртасы булган B ноктасында кисешәләр. AE һәм DC кисемтәләре һәр кайсының уртасы булган B ноктасында кисешәләр. A өлешендә ABC һәм EBD өчпочмакларының тигезлеген исбатларга, B өлешендә BDE өчпочмагында D почмагы 47 градус, E почмагы 42 градус булса, ABC өчпочмагының A һәм C почмакларын табарга. Исбатлау өлешен карыйбыз. Бирелеш буенча B ноктасы AE һәм CD кисемтәләренең урталары. Димәк, AB BE кисемтәсенә, DB BC кисемтәсенә тигез була. Өчпочмаклар тигезлегенең беренче билгесен куллану өчен тагын бер шарт. Бу ике тигез як арасындагы почмакларның тигезлеге җитми. Ике туры кисешкәндә барлыкка килгән вертикаль ABD һәм CBE почмаклары тигез. Димәк, өчпочмаклар тигезлегенең беренче билгесе буенча ABD һәм CBE өчпочмаклары тигез була. Исбатланды. Хәзер B өлешенә күчәбез. Исбатланган буенча ABD һәм CBE өчпочмаклары тигез, ягъни бу өчпочмакларның тиңдәшле элементлары тигез. A һәм E почмаклары 42 градус, C һәм D тигез почмаклары 47 градус була. Шуның белән геометрия дәресе тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.